ышанмас бер көндә. Шаян алар кыюда, Әйтәләр турысын, кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Шаршыклы каләм. Монда да юк. Дим Димыч, син мине эзлисеңме? Ой. Юк, кызыл каләмне. Нәрсәгә ул сиңа? Әнә бит, укытучы көндәлеккә кисәтү язып куйган. Дәрестә тәртип бозды, боргаланып, сөйләшеп утырды. Бөтенесе язылган бит инде. Нәрсәгә тон каләм? Ул язуны төзәтмәкче идем. Каләм генә табылсын. Менә ул. Ой. Уху, шитез. Нәрсә төзәтмәкче буласың инде? Ахырларын төзәтмәкче булам. Менә шулай. Дәрестә тәртип бозмады. Боргаланып, сөйләшеп утырмады. Шип. Соңыннан истә. Гомумән, ул әйбәт укучы. Юк, алай сизүләре бар. Кипкән ахрысы. Сызгаларга кирәк. Каләм түгел бу. Әллә нәрсә шунда. Ой, аның шарчыгы юк. Нәрсә, булырга тиешмәлле? Әлбәттә, шарчыклы бит ул. Син каләмне нәрсә белән яза дип уйлыйсың? Измә белән. Ул шундый куе язу карасы. Дөрес, измә күп шашык эчендә саклана. Аның эчендә кичкенә коры шарчыклы очлык бар. Әлбәттә, ул кешеләр өчен кичкенә шарчык, фиксиләр өчен шактый зур. Каләм белән кагазга сызганда шарчык әйләнә. Измәне үзенә чорнап, аны кагазга күчерә. Шарчык булмаса, каләм язмаячак. Бүтән кызыл каләм миндә юк. Сәлам һәммәгезгә дә. Ник моңайдыгыз? Кызыл каләмнең шарчыгын югалттык. Кайда? Каядыр монда. Бәхетегез бар икән. Ярдәм букчасында тимер-тимердә эзләп таба торган металл эзләү җайланмасы бар. Бу да шарчык түгел. Үзем дә күрәм. Димәк, өстәлдә түгел ул. 100 ел элек кешеләр каурый каләм белән язганнар. Аны бик яшь карага манып алырга кирәк булган. Кайберәүләрне, айруча ялкау кешеләрне бу туйдырган. Шуңа алар озак яза торган каләм уйлап чыгарган. Аңа караны тутырып аласың да, шул кара беткәнче язарга була иде. Ләкин алар каякытта агып чыгып, кагазда кара таплар ясый иде. Бу уңайсызлыклар шарчыклы каләм барлыкка килгәч кенә беткән. Алар гади, уңайлы, ышанычлы. Бары тик кагазны диварга куеп, яки өчен өскә каратып озак язып булмый. Чөнки шарчыкта измә бетә, яңасы төшә алмый. Дөрес, хәзер бу мәсьәләне дә хәл иткәннәр ди. Хәтта космонавтлар галәмдә булганда яза торган каләмнәр бар. Бу шул түгелме? Әйе, шарчык. Менә нинди файдалы ул металл эзләгеч. Син мине шулай әйтәсеңме? Дим Димыч, булыш. Тыдыш. Эй, карале, нәрсәгә соң сезгә кызыл каләм? Дим Димычның көндәлегендә төзәтәсе әйберләр бар. Нәрсә? Белгән булсам, булышмый идем. Тәртип бозмады, боргаланып сөйләшеп утырмады.
Нәрсе, сіз тәртиплі болсағыз күнделікке язалармыни? Аха, тәртипле булсаң, шундый көндәлеккә язып та куялар. Күрдеңме синке? Димдимышын ничек судан кыры чыкканын? Димәк, бу бердән бер язу булгач, бүтән көннәрне син тәртип бозып утыргансың. Әйе. Юк. Ой. Күрдеңме, Нолик? Димдимыш үз-үзен шәп алдады. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдә